1988 елда китапханага büyük татар шагыйре, Советлар Союзы герое Муса Җәлил исеме герое Муса Җәлил исеме бирелде. 2006 елдан бирле китапхана татар мәдәнияте һәм әдәбияты үзәге булып эшли башлады. Шушы елларда бик күп чаралар уздырылды. Бик төрледән төрле. Менә сезне хәзер таныштырып китәбез. Нинди өниләр, нинди бүлекләр бар бездә. Безнең китапханәдә барысы 4 кеше эшли. Минем белән рәттән Гизатуллина Рәмзия Юнусовна, ул татар бүлегенең җитәкчесе. Китапханәдә бүгенге көндә 18 меңгә якын китап бар. Шуларның 3 меңгә якыны татар телендә. Татар китаплары җитми, конечно. Нигә? Һәр 3нче китап укучы татар телендә китап сорый, а китаплар юк. Безнең теләгендә менә сез что безгә бәләкәй генә ярдәм итсәгез дибез инде. Татар китаплары белән. Периодика тоже, вакытлы матбугатны тоже яздыра алмыйбыз. 2018 елның 2нче яртылыгында китапхана вакытлы матбугатны да алмый. Шуннан сөяктан тар булганга күрә инде. Әйдәгез карыйк. Менә монысы безнең читальный зал дип атайбыз инде, балалар белән эшлибез монда. Моның җитәкчесе Закирова Эльмира Хатовна. Ул балалар белән төрледән төрле кружоклар уздыра, мастер-класслар, уеннар. Китапхана безнең татар телендә генә түгел, без инде теге универсальный библиотека китапхана булып чытланабыз. Менә безнең инде шул ук нидә без татар мәдәнияте һәм әдәбияты үзәге булып статус безнең бар. 2010. Менә монысы безнең татар бүлеге инде. Муса Җәлилгә кызыксыну бармы халыкта? Без инде менә 2006 елдан бирле үзәк булып эшлибез. Ел сайын февраль аенда Җәлил укулары оештырабыз. Бу берсеннән 15-нә хәтле, яки булмаса февраль ае буена Җәлилгә багышланган дәресләр уздырабыз. Балалар бакчаларында, балалар белән, өлкәннәр белән безнең укучылар арасында Җәлилнең шигырьләрен яттан сөйләүче укучыларыбыз бар. Мөршидә апа инде хәзер 60 яшьтән артык яшьтә булса да, Җәлилнең шигырьләрен, вәхшәт шигырьләрен укучыларның күзләреннән яшь чыгардай итеп сөйләй. Балалар белән китап укучылар очрашулары оештырабыз, шигырь уку конкурслары оештырабыз, мәктәп балалары арасында балалар бакчасы да йөрүчеләр. Алар билгеле Җәлилнең шигырьләрен татар телендә дә, рус телендә дә һәм башка телдә дә сөйлиләр, укыйлар. Кызыксыну бар, халыкны кызыксындыру ул бит безнең бурыч. Без аларга төрле формадагы чаралар тәкъдим итсәк, алар ныграк. Инде менә ничә ел Җәлилгә уздырабыз, 1 елгы чара, 2нче елны чара белән охшаш түгел. Без монда викториналар белән дә кызыксындырабыз, биографиясын да сөйлибез, аның иҗатына да күзәтү ясыйбыз, китапларга да күзәтү ясыйбыз. Җәлилне елдан ел тирәнрәк өйрәнәбез. Аны һәр вакытта да уку кумачаламай. Менә шу безнең февраль аендагы рекламабыз ел буена дәвам итә. Мәктәп укучыларын ныграк тартасы иде. Монда инде безнең генә тырышлык җитеп бетмәй, укытучыларның бәләкәй генә оештырып мәктәп балаларында алып килсәләр бик кызык булыр иде. Аларның үзләренә дә һәм безгә дә. Алар бит исследовательская работа тирәнтен өйрәнү буенча ниндидер иҗади эшләр алып баралар. Бу вакытта инде балаларның китапханага килеп күбрәк материал туплауы безгә бик күңелле.
Biz бик яратып каршылыбыз һәм аларга булышабыз. Шушындый ук Җәлил укулары кебек апрель аенда безнең Тукай укулары уздырыла. Менә горурланып әйтә алам, Казанда татарча диктант язу оештырыла бит. Без аларга караганда да алданрак ябыштык бу акция буенча. Менә бу безнең горурлык дип әйтәсем килә. Ни өчен дигәндә, бу идея белән, бу идея безнең китапханәдән чыккан идея да дип әйтә алам. Менә ел саен бөтен дөнья татар диктанты да язабыз. Менә бу папкада минем хәзер 2004 елда мин татарча белән акциясын үзебезнең китапханә кысаларында уздырдык. Бу турда безнең вакыт матбугат битләрендә статья да язылып чыкты, телевидениедән дә күрсәттеләр. Безнең бу акция беренче өлешендә без диктант язсак татар телендә, икенче өлешендә бирелгән темага инша язабыз. Бу иншада китапханәгә йөрүче безнең укучыларыбыз шундый яратып үзләренең яшь чакларын искә төшереп, төрле үзләрен кызыксындырган темага инша язып, шул ук чара кысаларында халыкка үзләренең иншаларын укыйлар. Менә монда инде һәрбер елны язган акциядагы диктантның тексты бар. Халыкның диктантлары. Бу диктантны язганнан соң һәр елны мин анализлап яңарыш битләренә статья язам. Диктантны ничәгә язганлыгы турында бер халыкка да сөйләп йөрелмәй, шушында гына кала. Һәр кем үзенең белемен тикшерә, татар телен өйрәнергә теләге белән уртаклаша, бик яратып башкаралар. Менә быел Алла бирсә инде апрель аенда без аны 6нчы ел рәттән уздырачакбыз. Башта ул безнең туган тел көнне февраль аенда уздырыла иде, соңыннан без аны Тукай аена күчердек. Шуңа күрә бу безнең зур казаныш. Планнарыбыз Аллага шөкер бик күп, ләкин планнар турында әйткәнче безгә матди ярдәм кирәк китап алырга. Нинди китаплар сезне сорыйлар? Әдәби китаплар сорыйлар. Менә инде халык хәзерге заман язучыларның китапларын. Менә кемнәрне? Зифа Кадырованы егылып китеп укыйлар инде, журнал вариантлары инде журналлар тишелеп бетте. Без Зифа Кадырованың үзен чакырып Спартак йортында, халык йортында яңарыш белән берлектә очрашу уздырдык. Шул очрашудан соң безгә яңарыш ярдәме белән 5-6 китабын үзебезнең китапханәдә булдыру бәхетенә ирештек. Ул китапны инде халык 3 тапкыр укып чыкты дисәк тә була. Ул китапны укып халык шул китап битләрендәге геройда үзенең язмышында күрә елый укый. Тагын кемнәрне сорыйлар? Тагы кемнәрне сорыйлар? Менә шушы Ойгелнең соңгы вакыттагы китапларында сораучылар бик күп. Баланната Балтам исемле китабы нидә әле кулда яңа чыккан китаплар. Шул ук вакытта классик китапларында сорыйлар. Әйтә алмыйм мин, кайберсен генә сорыйлар, кайберсен сорамыйлар дип. Менә бу Рәмзиянең китаплары, күрәсезме? Бу беткән китап түгел, бу безнең шуның чаклы ныгытып яратып укыган китап дип әйтергә була. Үзебезнең Әгеш районында туып иҗат иткән Габдулла абыйның китапларында бик яратып халык укый. Шуның өчен Нәбирәнең китапларында яратабыз без. Шуңа күрә нинди китаплары бар, халык һәрберсен кат-кат укып чыга. Менә аның ничә тапкыр уканлыгын без менә шушы китап формулярында язылган, менә шушы язмаларда да күрә алабыз. Халыкның китап җитмәү аркасында халыкны билгеле инде югалтабыз. Ни өчен дигәндә, халык бер укыган китапны 2 тапкыр укыса, 3-нчесендә инде укысы килмәй, яңа хәзер чыккан китаплар кирәк. Без аларны кабул итеп алар идек.
Мондагы шәһәр халкы китерәк иске китаплар үзенең өендә инде укып кирәге булмаган. Ләкин алар безнең яңа авторларның китаплары түгел. Иске, классик авторларыбызның китаплары без аларны бик кабул итәбез, яратып, алар да безнең фондта булмаган китапны тулыландырырга ярдәм итә.